Узган ел эш сәфәре белән безнең районда Рифкат Нургалиевич Миннеханов булып китте. Һәм ул безнең балалар бакчасында да булды. Biz аңа үзебезнең теләгебезне ирештергән идек. Автошәһәрчек булдыру теләге. Ул безнең территорияны карады һәм безнең мөрәҗәгатебезне кире какмады. Чөнки мондый автошәһәрчек районда бер генә. Бик мотор һәм бик зур килеп чыкты. 600 квадрат метр тәшкил итә. Юл кагыйдәләрен өйрәнү өчен барлык уңайлыклары да бар. 4 светофор, автомат рәвешендә эшли, юлдан чыгу урыннары, ике яклы юл велосипедта йөрергә өйрәтү өчен, гомумән балаларны юл йөртү кагыйдәләренә өйрәтү өчен барлык уңайлыклары да бар. Шулай да иң беренче булып автошәһәрчеккә куян, төлке һәм аю балалары килде. Алар баштарак юлда үзләрен саксыз тотсалар да, мондый шаяруның хәрәкәткә китерүен аңлагач, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнергә сүз бирделәр. Төрле әкият геройлары булып киенгән нәниләр Светофорградны ачу тантанасын шулай башлап җибәрде. Безгә шулай праздник. Без шунда праздникла өйләнешек. Юл кагыйдәләрен беләм. Тантанага килгән өлкәннәр исә балаларның тиздән юл йөрү кагыйдәләрен тагы да яхшырак үзләштерә башлаган өмет итеп, автошәһәрчеккә карап сокланып торды. Бу юл хәрәкәте тәртибен китаптан карап, макетта уенчык машиналар йөртеп өйрәнү генә түгел, Светофорградта һәр бала үзен реаль шартларда сынап карый ала. В идеале должно быть в каждой дошкольном образовательном учреждении. Әлбәттә, һәр балалар бакчасында, һәр мәктәптә мондый шәһәрчекләр булса бигрәк әйбәт булыр иде. Әмма бу бик кыйммәтле проект. Шулай да безнең һәр белем бирү учреждениесендә юл йөрү кагыйдәләре турында сөйләүче почмаклар, юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтүче автокласслар, мәйданчыклар бар. Автошәһәрчекләр дә киләчәктә булыр дип ышанабыз. Бу шәһәрчектән барлык учреждениеләр дә файдалана. Монда өйрәнүләр, укулар, чаралар үткәрә ала. Открыт. Шунда ук сабыйлар юл хәрәкәте инспекторы ярдәме белән велосипедларга утырып һәм самокатка атланып, яңа шәһәрчекнең юллары буенча йөри алды. Соңыннан барлык кагыйдәләрне белгән һәм автошәһәрчеккә кабул ителгән нәниләргә таныклыклар һәм бүләкләр тапшырылды. Тантанада катнашкан шәһәрнең башка мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре вәкилләре безгә дә шундый автошәһәрчек булсын иде дигән теләктә калды.